Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы башланды. Студияда мин Роза Диатуллина, бүгін безнең программада. Үзләрен шын татар дип санаучылар, Ижаудан Нәзир Ногманов. Мы агитируем молодежь, старшее поколение, чтобы они записывали себя татарами. Аның төп роле авылда туган телне саклау. Оба бездә алай әйтмиләр бит, сез башкортча сөйлисез диләр алар миңа. Битем юк, мин сезгә татар әдәби теле белән сөйлим. Ул 2нче сыйныфтан ук хәрби булырга хыяллана. Томскидан Елена Софиуллинаның репортажы. Я уже понял, что мне никто, кроме Аллаха, не поможет. Рәссам Финат Хабибуллинга 60. Бик күп өлеше күргәзмәнең соңгы эшләре 20-21 елларда иҗат ителгән. Кинематография сәнгатендә татар фамилиялары. Уфадан Миләүшә Латыйпова. Инди телдә сөйләштең ди. Медиа, татарча сөйләштем, турецкийсен белмим. Үзен шын татар дип санаучы 15 яшьлек Никита Медведев, 4 батыр фэнтези романы авторы Ильяс Хабибуллин. Алар икесе дә Удмуртияның Ижау шәһәрендә гомер итәләр. Милли тормышта актив катнашалар. Халык санын алу 2021 кампаниясе вакытында да тегү тормый егетләр. Никита Асылъяр җыр һәм бию үрнәк ансамбленә йөри, татар телен өйрәнә. Ильяс исә яшьләрне берләштерә торган төрле милли чараларда актив. Халык санын алу вакытында егетләр үзләрен ничек язачак? Җавап киләсе сюжетта. Сами мы базируемся в городе Москве, занимаемся там поддержкой татарских традиций, языка и культуры. Ижауның Иман татар яшьләре берлеге активистлары Мәскәү татарлары штабы лидерлары белән очрашты. Уртага салып сөйләшердәй сүзләр күп булды. Милли тормышка һәркем үз өлешен кертергә тырыша. Мәсәлән, Ижауның медицина академиясе студенты Ильяс Хабибуллин. Мен инде шәхсән үзем үзебезнең мәдәниятне, үзебезнең туган телне саклап калу өчен китап яздым. Ул китап 4 батыр дип атала, фэнтези роман. Анда инде үзебезнең татар легендаларыннан төрле персонажларны кушып, шундый бер кызыклы гына сюжет булдырдым. Һәм ул китап инде хәзер әзер форматта, ләкин ул чыкмаган. Бүген яшьләр арасында иң актуаль мәсьәләләрнең берсе 2021 елда халык санын алу. Очрашуда нәкъ шул турыда сөйләштеләр. Бары тик җанисәп уздырылгач кына илебездә яшәүче татарлар санын төгәл белеп була. Тик яшьләр икеләнергә урын калдырмыйлар. Үзләрен бары тик татар дип язырачаклар. Мин Удмуртиядә яшәп, татар гимназиясендә укыдым һәм татар мөхитендә кайнадым. Үземнең милләтем өчен борчылам. Мәскәү татарлары штабы тарафыннан оештырылган мондый агитацион очрашулар Ижауда беренчесе түгел. Штаб лидерлары Казан һәм Санкт-Петербург татар яшьләре белән даралашкан. Раньше была графа национальность в паспорте, сейчас даже нет этого. Поэтому мы агитируем молодежь, старшее поколение, чтобы они записывали себя татарами. Также проводим работу по самоопределению. Дело в том, что сейчас, на сегодняшний день, очень много смешанных браков. И люди не знают, кем себя записывать в переписи населения. Ә менә Никита Медведев гаиләсендә мондый икеләнүләр юк. Катнаш гаиләдә үссә дә ул үзен шын татар дип саный. Милли ризыклар пешерә, Асылъяр җыр һәм бию үрнәк ансамблендә шөгыльләнә. Баянда милли көйләр уйный. Үзлегеннән татар телен өйрәнә. Ну, потому что вот в этом есть какая-то изюминка. Мне вот нравится быть татарином. То есть там разные блюда, разные танцы, веселые песни, вот, пляски. Әнисе Альбина җанисәп вакытында улын татар дип язырачакмын. Бу аның үзенең теләге ди. Мондый яшьләр хәтта өлкәннәргә дә үрнәк итеп куярлык. Ижау шәһәреннән Нәзир Ногманов, Эльвира Вахитова, татарлар. Безнең өчен ул зур уңыш, диде хәбәрчеләребезгә Әмин авылы җирлеге җитәкчесе. Сүз Фәнүзә Биколова турында бара. Ул биредәге барлык чара бәйрәмнәренең татар телендәге алып баручысы. Моннан тыш төп һәм мөһим роле авылда туган телне саклау. Уй районы Әмин урта мәктәбенең татар теле укытучысы Фәнүзә Биколова белән җирле хәбәрчеләребез аралашып кайтты. Мяу, мяу, пускаем. Баш зинхар шылынга. Каравудан бушахач, суд берермен узына.
Балалар татарча шигырьләр укыйлар. Укытучы Фәнүзә Биккулова татар телен 5-нче сыйныфтан укыта башлый һәм 9-нчы сыйныфка кадәр дәвам итә. Атнага бер дәрес. Бу очракта ниндидер нәтиҗә турында сөйләргә мөмкинме дигән сорау туа. Әмма балаларның туган телен белүдә уңышлары җитәрлек. 2004 елны беренче тапкыр Олимпиадага бардык. Һәм безнең мәктәп бөтен областьта, бөтен өлкәдә дип әйтим инде. Беренче урынны алды безнең мәктәпнең укучылары. Кем җиңүче, аларны Казанга Олимпиадага җибәрделәр. Шулай итеп без Сирождинова Юлия белән Казанга киттек Олимпиадага. 2005 елда тагы Олимпиадада тагы менә җиңүчеләр, урыннар булды. 2007, менә 2006, 2008, 2009 бөтен елнада катнашып, шулай итеп хәзерге көнгә тикле без Олимпиадада катнашабыз. Уй районы Әмин мәктәбендә татар телен Фәнүзә Хаҗи Мөхәммәд кызы ширек гасырдан артык укыта. Мин 95 елда килдем. Монда Әмингә, мин бит Әминнеке түгел. Мин Башкортстаннан, Зилайыр районыннан, Чупан авылы, татар авылы. Мин 8-нче классны татар телендә битердем. Мәктәпне тәмамлаганнан соң медицина училищесына укырга керә. Әмма тәсирле кыз бу һөнәрнең аның өчен булмаган аңлый. Язмыш аны Таҗикстанга ташлый. Совет шурында Ленинабад дип аталган шәһәрендә педагогика институтына укырга керә. Математика факультетының 5 курсын тәмамлый. Әмма 1990 елда Таҗикстанда башланган көчле сәяси киренкелек аркасында диплом алырга өлгерми. Туган ягына кайта, Башкортстанның Учалы районына эшкә бара. Рано тотты да Әмин авылына җибәрде. Менә бит монда турыга гына 40 километр Әмин авылына барыгыз. Мин шул Әмин авылына килдем инде. Туп-туры мәктәпкә мине китерделәр. Анда мәктәп директоры Зәйнетдин Харитдинович Хусайнов, ул үзе урында булды. Мин килеп татарча исәнләшкән идем, әйтәм, мин сезгә эшкә килдем. Инде әйттем бит инде, менә кочаклап диярлек каршы алды инде. Бу милли мәктәпләрдә балаларны туган телгә өйрәтү турында закон кабул ителгән чор була. Әмин мәктәбе директоры Фәнүзә ханымга татар телен укытырга тәкъдим итә. Мөгаллимә үзенең беренче дәресләрен хәзер елмаеп искә ала. Бер-беребезне аңламадык дип дәрестә. Балалар белән. Мин бер төрле әйтәм, "Апа, нәрсә була ул?" дип сорыйлар. Шуннан соң мин аларга русча әйтәм, "Апа, бездә алай әйтмиләр бит, сез башкортча сөйлисез" диләр алар миңа. Мин әйтәм, "Юк, мин сезгә татар әдәби теле белән сөйлим." Әминдә төрле җирлектән кергән тел монда бергә кушылган. Шуңа әзрәк аерылып тора. Балаларда туган телне өйрәнүгә кызыксыну уяту өчен Фәнүзә Хаҗи Мөхәммәд кызы мәктәптә театр һәм бию түгәрәге ачып җибәрә. Менә алар. Менә ул Уралымда катнашты Руслан. Әле мин аны 2нче класстан өйрәтә башлаган идемме, ялгыз биюләргә. Фәнүзә Биккулова укучылары өлкә конкурсларында актив катнашалар. Һәр бәйрәмдә авыл халкы өчен концертлар белән чыгыш ясыйлар. Бүтән халык җыела ул андай берләргә. Рәхәтләнеп шул хәтле матур итеп карыйлар, прямо дип әйттем инде. Мин әйттем диалект белән. Күңелләре булып шул хәтле матур итеп рәхмәтләр укып кайтып китәләр. Үзләренә дә охшый. Баласы инде татар телендә матур итеп чыгып җырласа, шигырь сөйләсә, бисә, менә күрдегез томчыларны. Әтиәниләр инде бүтән нәрсәгә дә риза. Тик балалары ана шулай катнашсын бүтән җирдә дә күрсен халык аларның балаларын. Ул яктан әйбәт халык. Менә ярдәм итәргә шул ягы авырык шул. Әтиәниләрдән ярдәм. Балалар белән әзрәк сөйләшсеннәр иде татар телендә. Татар телендә сорау әйтсәң, алар аңа перевод ясый, то есть рус теленә әйләндерә. Шуннан соң рус телендә уйлый. Шуннан соң рус телендә уйлагач, ул уйны татарча әйтеп китереп, матур иттереп аңлатып әйтергә кирәк. Бик кыен. Бу узган гасырның 60нчы елларында милли мәктәпләрне тулысынча рус теле белем бирүгә үзгәртеп кору сәясәтенең нәтиҗәсе. Битергән әйберне кире төзәтеп алып китү бик кыен бит. Ул битерү рәхәт тиз генә. Тырышкан таба ташка кага диләр. Балаларны гына түгел, аларның әти-әниләрен дә туган тел белән кызыксындыру юлларын таба Фәнүзә ханым. Халыкара акция килә. Татарча диктант. Менә без 2 ел катнашабыз. Үткән ел 5-6 кеше генә катнашкан иде. Быел менә 25 кеше катнашты татарча диктантта. Хәзер кешеләр менә шулай әкертелеп, барыбер ынтылалар. Барсына да бит үз телең якын шулай да инде. Фәнүзә ханым Казанга татар теле укытучыларының 7нче съездына чакыруны үзе өчен зур бүләк дип саный. Фидакар хезмәте өчен ул анда Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Мине миндә анда чыгып, анда басып торганны күрсәгез, күзләр
Күзләрдән яшьләр менә тамам дип нитеп торалар инде. Менә шул момент минем һаман күз алдымда. Менә искә төшсә, минем хәзердә елыйсы килә. Мен я себя показала. Мен үземне күрсәттем. Хәзер шундай кыенлыклар кичкәнемә, шундай авыр булган хәлләргә мин үкенмим. Менә шундай мин рәхәтләнеп татар телен укытам. Яратам мин. Үсеп килүче буынны туган телгә укыту һәм тәрбияләү эшендә татар халкының иң яхшы традицияларында ирешкән уңышлары күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен диелә мактау грамотасында. Фәнүзә Биккулова өчен алар гади генә сүзләр түгел. Чөнки ул үз хезмәтен яхшы белә. Һәм ул моны үз миссиясе дип саный. Чәрәб өлкәсенең Уй районыннан Гөлдар Хафизова, татарлар. Ул икенче сыйныфтан ук хәрби булырга хыялы белән янып яши. Заманында җитди конкурс узып, хәрби училищега укырга керә. Үз теләге белән Әфганстанга хезмәт итәргә китә. Югары сәяси академияны, соңрак Ислам институтын тәмамлый. Хәзерге вакытта җәннәттә яшим инде ди ул үзе турында. Запастагы подполковник Науил Хәсән улы Шихабетдиновның тормышы көн күрүше белән Елена Сафиуллина таныштырыр. Навил Хәсән улы Юртор авылы мәчете хәзрәте. Җирдә төзегән җәннәткә ничек барып җитүен искә алу өчен Наил хәзрәткә чапанын хәрби киемгә алыштырырга туры килде. Навил хәрби училищены тәмамлаганда көньяк чикләрдә Афган конфликты башланган була. Егет үзен Төркмәнстанга җибәрүне үтенә. Выбыл из строя командир, но ни на миг не возникло замешательства в рядах атакующих противника гвардейцев. Офицер Навиль Шагабудинов повел их вперед к победному исходу. Лейтенант Навиль Шагабудинов награжден медалью за боевые заслуги. Пленным нам тра срылар бинаса. Мин турдым и Алекс Арибаев, ну-ка переведи, говорит, все. И улайта, вы меня можете убить, забить, говорит. Ну, у меня Аллах, говорит, меня введет в джаннат, говорит, в рай введет. Вот я тогда уже в себе, ну, был мусульманином, но вера маленькая была еще. Военная служба, намаз не делал, не ходил. Вот у меня вот здесь вот тут запало. Әфганстаннан соң ул академияны тәмамлый. Офицерлар йортында яңа елны каршы алганда бик матур кызны күрә. Малайларга айтам, менә, если бу кыз меня приглашает итә, ул минем хатыным все. Эх, булар мен килеп тора. Я сен Навил, расскажи сказкалар, селисең это. Белый танец. Укия меня приглашает. Мин буларга көрдüm. Все, говорю, прощай, молодость, говорю. Бер көрдüm и сразу любовь. Да, сразу было. Религии нет предубеждения. Ул меня бик поддерживает, и да, меня куа, насим намаз не пропускай, меня куа. Ул һәр вакытта күңеле ничек куша шулай эшләгән. Нәтиҗәдә тормыш аны яңа югарылыкка алып чыга. Я намаз начал делать. Я спокойствие у меня появляется уже. Я уже понял, что мне никто, кроме Аллаха, не поможет. Изге эшне гыйбадәтханә төзүдән башлыйлар. Вот мәчетне төзәтеп алдык. И анда уже бу булып кетте, обелиск булып кетте. Бу яздым, именно вокруг асфальт ясап койдык. Жернең җәннәт, мин җәннәттә как будто. Алла Тәгалә миңа берде. Менә бу вакытта эш берде. Йорт ораллар авылларын дөнья туризмының көчле үзәгенә әверелдерә алганнар. Шәһәбетдиновлар гаиләсендә ватанны саклау һөнәр кебек. Олы абыйларының да тормышы арби белән бәйле. Әтисе бөтен бөек ватан сугышын узган. Отец, не выразить словами к тебе сыновнюю любовь. Ее доказывать делами, поверь, всегда я был готов. Новосибирск өлкәсенең Юртор авылыннан Елена Сафиуллина, татарлар. Гасырдан гасырга. Татарстан Милли музейында рәссам Финат Нәбиуллинның шундый исемдәге күргәзмәсе ачылды. Чара аның 60 яшьлек гомер бәйрәменә багышланган. Саксык, Казан сөлгесе, татар бистәсе манаралары, татар тукымлы атлар, Сабан туй. Картиналарның исемнәре үк рәссамның милли темаларга аеруча зур игътибар бирү турында сөйли. Финат Нәбиуллин Россия рәссамнар берлегенең ватан мәдәниятенә керткән өлеше өчен медаль иясе. Аның картиналары Россия төбәкләре һәм чит илләрдәге тупланмаларында саклана. Эльвира Хөснетдинова дәвам итә.
Ижад иткәндә һәр вакыт татар җырларын куя ул. Шуңа да картиналарында татар рухы, миллилек ярылып ята. Алардан җылылык бөркелә. Менә без бүләк биргән картиналардан бөтен дусларыбыз әйтәләр, башыбыз авыртса, шуның кырында басып торсак, башын авырткан арада бетә дип. Шуның өчен уйлыйбыз инде, что менә минем Финат качан картиналарга шундый менә рәссам выставкаларына алып китсә картиналарына, өйдә ничектер бушлык кала. Замечательная энергетика, потому что он очень хорошо владеет цветом, замечательно владеет композицией, поэтому каждая его работа уравновешена, она куда-то не рвет и очень грамотно выстроена, поэтому работы на них хочется смотреть и отойти от его полотен, так знаете, сложно. Күргәзмә Татарстанның тарихы, бүгенгесе һәм татар әдәбиятына багышлана. Болгар җиле дигән картинаны аерым әйтеп үтәргә кирәк. Ул 2003 елда ук ясалган. Шул вакыттан бирле Финат Нәбиуллинның Казанда шәхси күргәзмәләре булмый. Бүгенгесенең гасырдан гасырга дигән исеме дә әлеге иҗат эше белән бәйле. Җәүдәт Сулеймановның Томырлар дигән кантатасы булды концерт залында. Шунда күргәзмә ясаган идем. 20ләп эш ясаган идем. Шул эшнең исеме буенча анда Җәүдәт Сулеймановның сүзләре бар. Гасыр җиле гасырлардан гасырларга кичешле бер нәрсә отар микән безнең чордан исешли. Менә минем дә монда Биләр темасы, Болгар темасы, Казан ханлыгы темасы, бүгенге Татарстаныбызның тормышы инде. Финат Нәбиуллин Казанга 3 ел элек Уфадан күченеп килә. Бу күргәзмәдә нигездә соңгы 2 елда иҗат ителгән хезмәте. Иң соңгы эшләренең берсе Ташаяк базары дип атала. 16-нчы гасыр урталары тирәсендәге Ташаякта гөрләп торган базар тасвирлана. Ул да аның арткы ягында Казан Кремле балкып тора инде. Бу җирлектә һәр вакытта төрле халык яшәгән. Алар да сәүдә белән шушы мәйданда үзләренең эшләрен күрсәтәләр. Тарихи темаларга кирип китүе дә кызыклы. Бер күргәзмәдә кыңгырау чыңлаганын ишетә. Бу аның бөтен уй фикерләрен үзгәртә. Минем бабаларымның кыңгыраулары, атка тагып биргән дага кыңгыраулары бик күп өйдә саклыйбыз инде. Ул вакыттан бит инде киләләр теге бер сүздә сөйләми торган безнең экспонатларыбыз барысы да, булар тавышта, моңда чыгаралар. Финат Нәбиуллин иҗатында атларның көченә, матурлыгына багышланган эшләр аерым урын алып тора. Андый темага ясалган картиналарын 2003 елда Франциядә Винсен ипподромында да күрсәткәннәр. Бу хайваннарга карата минем аерым мәхәббәт ди. 2 яшьләр тирәсендә әтисе аны ат үстендә калдырып торган була. Малкай баланы якасыннан каптырып, тирбәтә китереп бирә. Кешенең тарихы, атлар тарихы белән бергә бәйләнешеп үсә. Шуңа күрә безнең бөтен халкыбыз электән атларсыз үзләренең гаиләсен дә курмаган, дәүләтен дә курмаган. Безнең халкыбызның әкиятләрендә дә, легендаларында да батырларыбызны атсыз күз аллай аласызмы? Аның картиналарында реализм шул вакытта кушылган ниндидер бер романтика белән. Теге коры реализм гына түгел. Мин үзем реалистларны бик яратам. Тормышны чын барлыктагыча итеп сөйләүчеләрне. Һәм шуңа үзләренең фантазияләрен дә кушып, ниндидер бер әкияти үсмерләрдә бирүчеләр үзләренчә алар үз йөзләрен күрсәтәләр. Менә монда да мин шуны күрәм. Финат Нәбиуллин Татарстанның милли музеенда эшли. Тарих белән көн саен очрашып, бик күп мәгълүмат тупланды ди. Тарихи темаларны киләчәктә дә дәвам итәргә ниятли. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Кинематография сәнгатендә татар фамилиялары еш яңгырый. Бу өлкәдә популярлык казанган милләттәшләребез байтак. Ел сайын нәфис фильмнар һәм сериаллар титрларына яңа татар актерларының исемнәре өстәлә. Шулар рәтендә Уфа егете Денис Зәйнуллин. Яшь милләттәшебез быел ГИТИСның актерлар һәм режиссерлар факультетын тәмамлый. Остазы популяр режиссер Андрей Кончаловский. Әлеге вакытта милләттәшебез төрле кинопроектларда катнаша. Тылсымлы нәфис фильм дөньясының нечкәлекләре турында хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова белеп кайтты. Я хочу стать актером.
Нәни чагында үскәч кем буласың дигән сорауга Денис Зайнуллин үзе дә сизмәстән актер булам дип җавап бирә. Үсә төшкәч мәктәпнең театр студиясына йөри башлый. Кәрим Тинчуринның Сүнмәс йолдызлар спектаклендә мәхдүм ролен башкарып, Казанда узган балалар фестивалендә иң яхшы ир-егет ролен башкаручы номинациясын ала. Үсмер чакта исә сәхнәдән читләшеп спорт белән мавыга башлый. 11 сыйныфны тәмамлар вакыт җиткәч, әти-әнисен таң калдыра. Бер нефтяник, бурильщик була дип шатланып йөрибез, экзаменнарга әзерләнәбез. Һәм улым кайтып, яни мин актерлар профессиясе бик ошый дигәч безгә бик сәер булды. Без хәтта аптырап киттек, зур шатлану кичермәдек. Әниле юллы Мәскәүгә юл алалар алар. Имтиханнар вакытында меңләгән абитуриентлар арасында нәтиҗәләрне көткән Зайнуллиннарга күңелсез сүзләр, мыскыллы карашлар белән очрашырга туры килә. Әмма Денис бернигә игътибар итмичә үз максатына ирешә. Ул ГИТИСның режиссерлар һәм актерлар әзерләүче факультетына укырга керә. Остазы киң танылган режиссер Андрей Кончаловский. Менә килдем дә, менә Зайнуллин нәрсә сөйлисең? Уф, мен әйтәм. Лиш бу алдатырга белмим инде, менә нәрсәне беләм, шуны сөйлим. Шул Щелкунчикны сөйлим, Золушканы сөйлим, Пиноккио сөйлим. Актерның графигі шактый тыгыз. Киноларда төшергә тәкъдимнәр еш килә. Чидрекле хәлләр дә булгалый. Андый вакытта татар тапкырлыгы ярдәмгә килә ди милләттәшебез. Мәсәлән, былтыр Денисны төрекләр тормышын тасвирлаучы сериалда уйнар өчен пробага чакыралар. Репетиция вакытында төрек телен белмәсә дә, яшь артист югалып калмый, рольне татар телендә башкара. Мизгирев килде дә миңа. Син мине нинди телдә сөйләштең ди? Медиа, татарча сөйләштем, турецкийсен белмим ди. Маңа әйтеп карап утырды. Менә белмим инде нәрсә эшләргә ди мин синең белән. Менә яхшы булды бит ди. Мен әйтәм, турецкий ошады бит, бердинный языковой группа бит ди. Маңа карап утырды да, син беләсеңме ди, мин Германиядән уже кешене утверждай иттем бит синең ролеңә. Ул бит чистый турок ди. Сиңа алмаштырдым бит ди. Син турецкийны белмисең ди. Мен әйтәм, әйдә турецкийны бир, хәзер ятлыйм ди. Тапкырлык әти ягыннан килә дип саныйлар Зайнуллиннар гаиләсендә. Илдар Зайнуллин баласының хыялына ярдәм итер өчен хәтта КамАЗын сата. Улы өчен горурлыгын яшермәгән ата хатирәләргә бирелә. Бер тик тормыйдыр ул. Ана теге шыбыкларда әзерләп куйдык элеккечә. Күрсәтеп куядырык, менә дә генә куябыз. Хәзер кулланабыз дип. Бу ничек тә барбар безне юатып, шул нидән силтәдән качадыр. Денис Зайнуллин сөйләүенчә, кинорежиссерлар татар актерларының үзенчәлекле уйнавына игътибар итә. Сөйләм интонациясе белән бер рәттән татарларның темпераменты да аерыла ди ул. Күпме педагоглар миңа әйтәләр, Денис, шулай гына бар ул. Менә синең үзең татар теленең симбиоз урыс уни белән уйнау белән ниндидер яңа бер путь бирә. Яшь милләттәшебезнең уңышлары артканнан арта. Сериаллар белән бергә җитди, нәфис фильмнарда катнашу моңа дәлил. Киләчәктә исә Денис Зайнуллин режиссер буларак татар халкын дөньяга танытучы кинопроектлар үстендә эшләү турында хыяллана. Уфадан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Бүгенгә менә шулар. Киләсе атнада да татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Исән-имин яшәгез.